Поклонные тауындагы мемориаль мәчет мәйданы бу. Мәскәүдә яшәүче милләттәшләрне, мөселманнарны изге Рамазан аенда күрештергә торган урын. Әлеге проект республика ярдәме белән Россия мөселманнары диния нәзарәте, Мәскәү диния нәзарәте һәм Мәскәү хөкүмәте тарафыннан оештырыла торган чара. Татарстан рәисе барлык катнашучыларны сәламләде. Ходай Тәгалә безнең изге дагаларыбызны кабул итсен. Уразалар тыныч, әйбәт узсын. Һәммәгезгә дә ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Исәнлек, саулык барыгызга да монда килүегез өчен рәхмәт. Быел проект барышында махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм итү максатыннан хәйрия акциясе да уза. Егетләрне ифтар табыны турына да чакырганнар. Времена непростые, но тем не менее год семьи, и, конечно, семья – это основа нашего государства. И мы своим примером, мусульмане, они прежде всего, семья для нас самое святое. И то, что мы вместе с вами сегодня можем собраться, помолиться, вместе принять трапезу, это большое событие. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хыснуллин да кунакларны сәламлый. Желаю, чтобы Всевышний принял ваш пост и все благие дела. Изге Рамазан айы мөбарәк булсын. Сезгә сәламәтлек һәм уңышлар телим. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Рөстәм Миңнеханов кичәдә дәүләт бүләкләрендә тапшырды. Россия мөфтиләр шурасы рәисе мөфти Шәйх Рауль хәзрәт Гайнетдин Татарстан Республикасы алдындагы кызганышлары өчен ордены медале белән бүләкләнә. Татарстан ярдәме белән Рамазан чатыры инде 19-нчы ел корыла. Биредә бер ай дәвамында 80 меңләп кеше күрешә. Берләшү, хәл белешү, игелекле гамәлләр кылу, башкаларны да шуңа өндәү. Проектның максаты шул. Ел сайын шушлай матур итеп үткәрәбез дип, мин шәхсән сезгә рәхмәт әйтәм. Чөнки сез килеп, без Мәскәүдә яшәгән татарларга, Мәскәүдә яшәгән мусульманнарга, Мәскәүдәге хезмәт иткән илчеләргә бер зур бәйрәм кичәсе оештырасыз. Рамадан шатыры әйбәт, бөтен халыкларны берләштерергә, бүгенге көндә илебездә шундый тынгысыз вакытта халкыбызны берләштерергә һәм дә инде татар халкының үз милләтен яратучы, ислам динен күтәрүче, Рәсәй үз илләрен, Татарстанның һәм Россия Федерациясын яратучы халык икәнен күрсәтүче бер шундый күркәм проект булып тора. Бәйрәм Мәскәүдә айрыбыз үтеп китә, уразабызны тотабыз. Без бик шатбыз. Мәскәүдә шундый бәйрәмне үткәргәнгә җышрак булсын иде. Кемнәр оештыручыларга бик зур рәхмәт. Безне монда кунак итеп чакырганга. Кичә Татарстанлылар әзерләгән иҗади программа белән дәвам итте. Мәскәүдән Гөлназ Гыниятова, Динә Гызалиева, Александр Герашов, Яңа Гасыр каналы.